Республика кон тапшыру үзәгендә ковид белән авырып терелгән кешеләрдән кон плазмасын җыю дәвам итә. 2020 елда проектта 250 кеше катнашкан. Татарстан радиосының иртәнге манзара тапшыруы туры эфирында әлеге процессның үзенчәлекләре, донорлык хәрәкәтенең актуаль юнәлешләре турында сүз барды. Сәламәтлек саклау министрлыгының кон үзәге баш табибы, медицина фәннәре кандидаты Рамил Тураев тыңлаучыларның пандемиягә бәйле сорауларына җаваплар бирде. Безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Рамил Габделхакович, хәерле иртә. Пандемия кон тапшыру үзәге эшенә нинди үзгәрешләр кертте? Беренчедән әйтеп китәргә кирәк. Узган ел март айында, март азакларында менә бөтен Россиядә бөтен илләр күләмендә пандемия турында сөйли башлагач, безгә донорлар килүдән туктадылар. Көнгә 10, 15, 20 донор. Бу 6-7 тапкыр кимрәк бүтән вакытка караганда. Без бик зур кайгыга калдык. Нәрсә эшләргә? Тиз генә киңәшләшеп, коллегалар белән Татарстан радиосы, Татарстан телевидениесе, бүтән журнал, газеталар аркылы халыкка мөрәҗәгать иттек. Хөрмәтле дуслар, нинди генә авыр вакытлар булуына карамастан, безнең хастаханәләр ябылмады. Безнең бүтән медицина өлкәсендә барлык учрежденияләр эшләп тора. Шуңа күрә авырулар да туктамады. Кан көн саен кирәк. Икенче көнне мин эшкә иртән киләм. Мин килгән вакытта 8-15 минутта уже 30-40 кеше торадыр кан биргә килгән кешеләр. Ул көнне шуның чаклы күп халык килде. Бу нәрсәне аңлата? Авырлыклар вакытта халыкның бердәмләшүе, халыкның бер-берсенә ярдәм кулын сузу. Менә шуны күрсәтә торган без рәвештә без үзебез дә аз гына аптырашта калганык. Шуның чаклы күп халыкның кешенең килгәне юк. Алар көн саен шулай булдылар. Республикада донорлар күпме? Донорларны җәлеп итүдә нинди акцияләр уза? Республика буенча безнең базада 65 меңнән артык теркәлгән донор бар. Узган ел дәврендә 25-27 мең Татарстан халкы килеп безләрнең каннарын бирделәр. Ковид белән авырып терелгән кешеләрнең кан плазмасын җыю эше ничек бара? Бу процесс бүтән җир шарында әйтик, бер вакытта. Узган елның башында январь, февраль кайдадыр алданрак, кайдадыр соңрак. Безнең беренче тапкыр без апрель азагында беренче авырып чыккан кешедән аның плазмасын алдык. Бер кеше, 2 кеше башта бу эш авыррак барды. Әмма ләкин ел дәврендә бу кешеләрнең саны 250дән артты. Айрат Закир Фарахов белән без шундый проект баштаганнар иде. Бердәм Россиянең менә шушы авыруларга булышу өчен коронавирус белән чирләп чыккан кешеләрне эндәп чакырып, алар белән аралашып, алар үзләренең плазмаларын бирделәр. Бу вакытта министрлар да килделәр, депутатлар да, идарә башлыклары да килделәр. Алар үзләренең нәшр башланган эшләренә бер нәтиҗә ясадылар. Һәм күзгә күренеп тора. Ел дәвамында 700 дозага якын плазма әзерләнгән, коронавирус белән чирләп чыккан авырулардан алынган. Аларның плазмалары авыру кешеләргә салынган. Һәм ләкин шуны айтып китәргә кирәк, плазманы һәрбер кешегә салмый. Бу индивидуаль эш. Аны галимнәр консилиум ясап, шуннан соң гына карар чыгарып, ул кешегә ярыймы, ярамыймы, шуннан соң гына аларга плазма салына. Менә бик күп кешеләр әйтүе буенча, плазма беренче көннән үк шундый үземне яхшы хис иттем дип әйткәннәр бар. Донорларга нинди таләпләр куела? 18 яшь тулган һәрбер кеше 50 килограмм авырлыкларга тиеш таләп килеп кан бирелә. Әмма ләкин үзен таза, сау хис иткән кеше генә. Таза кеше генә үзенең сәламәтлеге белән бүлешә ала. Аны дөрес халык дөрес аңларга тиеш.
Плазма җыюда катнашу өчен яшь шикләре бармы? 18'den 55-60 yaştan olarak varga tez түгел. Менә шундый таләп бар. Коронавирустан авырып терелгән кешеләргә нинди киңәшләр бирер идегез? Bütün авырып чыккан кешеләргә иң беренче аларның сулышларын, үзләренең сулыш гимнастикаларын ясау. Аларга күбрәк яшелчә витаминнар ризыклар ашау, аларга күбрәк йөрергә, гимнастика ясарга. Һәр кешенең үзеннән тора. Менә бу вакытта хастаханадан терелеп чыккан кешенең алга таба ничек үзен алып баруы кешенең үзеннән тора. Кеше күбрәк йөри икән, кеше дөрес туктана икән, кеше күбрәк саф һавада була икән, сулыш гимнастикалары ясый икән, бу кешенең тормышында яхшырак, алгарак барара. Сәламәтлеге тизрәк тулыландыра. Андый кешеләрне менә нинди яшенә карамастан, үз өстендә эшләгән кешеләрне тиз арада сафка басуы, тиз арада эшкә чыгуы, олы яшьтә кешеләр булган икән, тизрәк менә күңелләре күтәрелеп, шундый кешеләрне бик күп очратып, алар белән аралашып, киңәшләшеп торабыз. Халык арасында ковидтан дәвалану өчен спиртлы эчемлекләрнең, мунчаның файдасы турында да сүзләр йөри. Гомумән, спиртлы эчемлекләр авыру кеше авыру вакытта, мунча алар мияларга каршы. Кеше аны дөрес аңларга тиеш. Менә мунчага кирип чабынсам, миңа яхшырак кизе. Ниндидер вакытка, ниндидер аз гына күләмле вакытта кеше үзен яхшы хисәргә мөмкин. Әмма ләкин соңнан аның ничек әйләнеп чыгасы, ничек китереп чыгасы, аны беркем дә әйтә алмый. Донорлык хәрәкәтен активлаштыру өчен быел нинди чаралар күздә тотыла? План төзелде, без аны ел сайын районнарга чыгып, яшьләр арасында, мәктәпләрдә лекциялар уку, кем ул донор, ни өчен кан кирәк, дөрес итеп аңлату. Монысы иң мөһиме. Кеше дөрес итеп аңларга тиеш. Яшьләр арасында. Әгәр дә без бүген яшьләр арасында 100 кеше белән аралаштык икән, аларның 100 кешедән килеп 20 кеше кан бергән икән, шул 20 кешедән 1-2 кеше үзенең тормышы тормыш дәверендә кан бирә икән, без аны кадровый донорлар дибез. Без аңар бик шат. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының кан тапшыру үзәге баш табибы, медицина фәннәре кандидаты Рамил Тураев белән әңгәмә карадыгыз.